КВНның Татар лигасын оештыру инициаторы булган Гилия Галямова җитәкчелегендәге балалар бу уеннарны үткәрергә үзләре тәкъдим ясаган. Бүген шәһәр мәктәпләреннән килгән 6 команда сәхнәгә күтәрелде. Шакырылган кунаклар башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Рәмзия Сингатуллина һәм мәгариф бүлеге җитәкчесе Газиз Юнусов укучыларга уңышлар теләде. Быелны Татар КВНнан бик зур президент куйды юл. И аның ярышы да зур була, жюрилары да компетентный була. Чөнки безнең нурлатыбыз артта булмас. Ышанып калыйм бергә. Бәйрәм белән сезне. Бу КВНда туган телеңдә катнашып, чыгыш ясау, үзеңнең телеңне, үзеңнең аталарың, әниләрең, әтиләрең һәм әби бабаларыңны хөрмәт итүдә ул. Командалар үз чыгышларын гадәттәгечә визит карточкасыннан башлап җибәрде. Һәр команда үзенчәлекле исеме, киеме һәм мәзәкләре белән аерылып торды. Тамашачылар чыгышларны алкышларга күмде. Тәгәрмәч, Әби Нур, 2нче мәктәп тукталышы, Нурлар шикәре, Дүрт тавык та бер әтәч, 2-2 команда исемнәрен ишетүгә үк киләсе килеп тора. Ачык дишне без монголлар сезне басып алдык. Нәрсә? Команда. Без татар монголлары. Нинди монголлар бар, китегез, бурышка бирмим. Матурың синең әнingә кияү кирәкмиме? Бабай. Әпәси. Юк, анарга әтәш кирәк. Айда кимсәтик давай. Gangnam Style. Командалар чыгышларын тарафдарлары аеруча җылы кабул итте. Плакатлар, төсле шарлар һәм елмаюлар залда шаяннар һәм тапкырлар клубының үзенчәлекле атмосферасын тудырды. Кайбер командалар жюри әгъзалары өчен дә бүләкләр әзерләгән булып чыкты. Әмма составында яшьләр эшләре һәм спорт, мәгариф һәм мәдәният бүлеге хезмәткәрләре булган гайдел жюри укучылар чыгышын бик җитди бәяләде. 5. КВНдагы иң катлаулы биремнәрнең берсе булган разминка командаларга тапкырлыкта һәм уйлап табуда ярышырга мөмкинлек бирсә, өй эшендә яшүсмерләр артистлык һәм музыкаль сәләтләрен күрсәтә алды. Очень много артистичных ребят, очень много. В каждой школе такие изюминки есть, просто приятно посмотреть. Бер әтәш мәле Дүрт тавык идеме? Очень понравился әтәш, очень активный корочки были. Мин уйлыйм, бу иң әйбәт мин күргәнчә концерт. Яшьләр булдыралар, молодцы, шундый күңелебез, тәнебез, җаныбыз ялый, рәхмәт теләсәләр, менә татар яшьләр, татар балалары булдыралар икән. Барлык чыгышларны карага жюри әгъзаларына җиңүчеләрне билгеләү авырга туры килде. Баллар саналгач призерлар ачыкланды. Нәтиҗәдә шәһәрнең 9нчы мәктәбе командасы 1нче урынга лаек дип табылды. Шәһәр гимназиясенең Әби Нур командасы 2нче урында, Нурлар шикәре исемле шәһәрнең 1нче мәктәбе командасы 3нче урынны яулады. Җиңүчеләргә акчалата премиялар һәм махсус дипломнар тапшырылды. Шулай да жюри әгъзалары бу уенда җиңүчеләр һәм җиңелүчеләр юк дигән фикердә калды һәм бар катнашучыларны да бүләкләде.